Исәнмесез? Исәнмесез. Зәйнәп Фазылдиновна, сез күбесенчә татар телендә җырлыйсыз. Ни өчен сез нәкъ татар телен сайладыгыз? Үз туган телемне яраттым. Үз туган телемә һәрвакыт тугры булдым. Гәрчә миңа беренче класста, я булмаса инде кечкенә чагымнан авыррак булса да, чөнки мин телем ачылды русча, рус теле белән. Һәм беренче класста мин укыдым рус мәктәбендә. Миңа авыр булса да, үземнең туган телемә кирип китүе, я булмаса чит теленә өйрәнүе авыр булса да, мин инде үземнең мәхәббәтем беркайчан да телемә югалтмадым. Без моңлы халык, безнең моң яшәткән, җыр яшәткән, татар теле гасырлар аша бүгенгә килеп җиткән икән, монда җырларыбызның да өлеше зур. Бу җырлы гомерегез дәвамында сез кайда гына гастрольләрдә булмадыгыз? Чит төбәкләрдә ничек каршы алалар? Татар җырын сагыналармы? Концертларыбызда соңыннан да килеп әйтәләр, без башка милләт халкы дип, руслар, марилар, чуаш халыклары барыбер концертларыбызга киләләр иде, рәхмәтләрен әйтеп китәдер. Булай дип теге. Вот я хотя и не понимаю все ваши слова, дипләр, шулай чын күңелләреннән әйтеп, но сезнең мелодия, сезнең вот это все дип шулай әйтәлмиләр, моңнар, моң дигәннәрне рәхәт көннәр буе тыңлый алам дип әйтүчеләр концертта бар иде һәрвакыт, кайсы төбәккә барсак та. Халкыбыз нинди җырларны аеруча көтеп ала? Кая барсаң да, үзебезнең халкыбызның моңлы җырларын җырламый мин булдыра алмыйм, чөнки минем репертуарымда, Зөфәрнең репертуарында һәрвакыт шушы җырлар урын алып торды. Шуңа күрә бу җырларны инде мин дә тиешенчә җиренә җиткереп башкарырга тырыштым һәм шулай башкарырга яраттым. Җыр аша буыннан буынга тарихын, моңнарын тапшырган халкыбыз. Нинди катлаулы, матур халык җырларыбыз бар бит. Татар югалып калмаган, көчле булган, тарихын җырлар аша саклаган. Гастрольләребез әле сирәгрәк, шулай да кайда гына барсам да мин халкым белән инде горурланып, карале, шушындый еракларда, Камчаткада, әйтергә кирәк, Сахалинда һәм үзебезнең шушы Сибир якларында, гел инде бар чыга алмаслык кебек Уренгой якларында халкыбыз яши, эш итә, үзенең җырын, моңын яратып, сагынып, менә шул аңарга көч бирә торган нәрсә икәнен, әлбәттә, моны һәрберебез аңлый тоябыз, һәм әлбәттә, моны югалтырга ярамый. Нинди генә матур сүзләр ятлап сөйләсәң дә чит телләрдә, бар тик нечкәлекләрен үзеңнең күңелеңнең теләгән сүзеңне, теләгеңне үзеңнең телең аша гына әйтеп бетерә аласың. Безнең халык матурлыкны, үзенчәлекне барыбер ярата. Элек тә шулай иде. Затлы нәрсәне халык кабул итә, аларга үсәргә ярдәм итә. Үзегезнең концертлардан, гастрольләрдән нинди хисләр белән кайтасыз? Үзебезгә генә хас булган хисләребез, тойгыларыбыз, телебез белән, халкыбыз белән очрашуы, әлбәттә, мине тагы да көчле итеп яшәргә этәрә. Менә шундый аралашулар, һәм бүгенге көндә дә менә телевизион, Instagram, интернет челтәрләре аша аралашып тору, ул безнең һәммәбезгә дә кирәк. Рәхмәт сезгә тулы эчтәлекле интервью өчен. Сау булыгыз. Рәхмәт әйбә. Милләтнең асыл ул-кызлары дигәндә без бүгін Салих Сайдашевны искә алырбыз. Бу атна татар дөньясы аның тууына 120 ел тулуына билгеләп үтте. Без бүген туган телдә сөйләм